Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тормышыбызда ураза тоткан вакытта да, Рамазан айында да төрле хәлләр булырга мөмкин. Саулык, сәламәтлек китәргә мөмкин. Сәфәргә дә чыгарга мөмкин без. Андый хәлләр күп. Һәм адәм баласы уразасын калдырырга мөмкин ниндидер сәбәп белән. Бу сәбәп җитди булса да, мөһим булса да, мөһим булмаса да, безнең өстебездә Рамазан аеның уразасын кире кайтарып түләү, ягъни каза кылу фарыз булып тора, кардәшләрем. Инде җитди сәбәп юк икән адәм баласына Рамазан аенда уразага кермәскә, уразасын калдырырга, ул бик зур гөнаһлы була. Чөнки Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә бу айда безнең өммәтне ушбу Рамазан аеның уразасы белән җикләде. Өстебездә фарыз булып тора. Һәм дә әгәр без аны калдырабыз икән, ялкауланып булсын, бүген тотмыйм әле, аннары тотармын әле, бүген кәефем юк әле, бүген шулай әле дип, әмма ләкин бу җитди сәбәп булып тормый. Җитди сәбәп кешенең нык авырап китүе, нык чирләве, аның дару кирәк, башкасы кирәк, дәвалану кирәк, ул уразага кирә алмый, яисә сәфәр, яисә юл килеп чыкты, ул мусафир хөкемендә булды. Менә шундый җитди булган шартлар инде әлбәттә Раббыбыз Аллаһ каршында безне гөнаһлы кылмый, иншаалла, уразабыз калса да. Әмма ләкин мөһим түгел икән мәсьәлә, гөнаһлы булабыз. Шуңа да нинди сәбәп белән дә, кардәшләрем, уразаларыбыз кала икән, без уразаларыбызны кайтарып түләргә тиешлебез, каза кылырга тиешлебез.